Үз вакытында татар Тауили яшьләре хисап җыелышында авылда спорт мәйданчыгы кирәклеген белдергәннәр иде. Менә аларның хыяллары тормышка ашты. Дәүләт программасы ярдәмендә. Әлеге вакыйга белән авыл халкын район башлыгы Илһам Кашапов Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская һәм республиканың спорт министры урынбасары Алмаз Миннигулов котлады. Конечно же, пожелать, чтобы на этих площадках росли чемпионы, которые пойдут в команду «Рубин», пойдут в команду сборной России по футболу, и чтобы наш Татарстан всегда гордился славными спортсменами, с новой спортивной площадкой. Төзүчеләрне сыйфатлы эшләре өчен район башлыгы рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Бу аларның районда сафка бастырган 13-нче спорт объекты булып тора. В этом году у нас по плану 105 спортивных площадок. Вот четвертый вариант — это у нас площадка для игры в мини-футбол. Вот таких площадок по Татарстану 26 штук у нас. Дается 5 лет гарантии от нашей компании. То есть, если обнаружены какие-то недостатки, повреждения, то наши специалисты приезжают, выявляют и устраняют в кратчайшие сроки. Давно ждали эту площадку? Она вам нужна была? Она нам нужна была очень для спортивных побед. Мы летом тренируемся в спортзале тренируемся. Это для нас очень открытый турнир. Мы рады, что у нас такая площадка. Я всех благодарю. Приходите за нас болеть. Ачылыш тантанасыннан соң авыл яшьләре спорт мәйданчыгын тизрәк сынап карарга ашыкты. Мәйданга ясалма газон җәйгәннәр, аны чын газоннан айырып та булмый. Махсус вакташ белән ныгытканнар да. Шул көнне монда Акбар, Сатар Тауили һәм Питрәч район үзәге командалары арасында футбол матчы үтте. Алда территорияны тәртипкә салу һәм машиналар кую урын булдыру кала.